Юллар, күпме яңалыкларга, очрашуларга мөмкинлек тудыралар алар. Күпме туган якларыннан ерак, бик еракларда гомер итүчләрнең күпере була алалар. Әйе, кайвакыт без сөенечле, көенечле дә күз яшьләренә бәйләнеп дәвам итәргә мәҗбүр. Газаплы юлларда байтак. Тик беләбез, без изге гамәл юлында һәм шуңа рәхмәтле. Юлчыларга юлга чыгып китү мөмкинлеген тудыручыларга рәхмәтле. 200 елдан артык бөтен дөнья татар конгрессы шул мөмкинлекне тудыра безгә. Безгә генә түгел, сезгә дә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә бүген дә без рәхмәтле булып Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев белән юлга кузгалдык. Ерак юлга. Казаннан 3000гә якын ераклыкта. 4 сәгать вакыт аермасына буйсынып, юлыбызны дәвам итәбез. Мои предки во время Столыпинских реформ с Татарстана переехали, основали эти земли. Деревня Казанка основана 115 лет назад. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, һәр вакыттагыча без юлда да әңгәмә алып барабыз. Хәзер без Россиянең иң зур краенда, Красноярский крае, ул чынлап та безнең Россиянең иң зур крае. Енисей елгасы буйлап без хәзер киттек Татар авылына. Столыпин реформасы, шулай ук тимер юл салу буенча безнең милләттәшләребез шушы якларга киткәннәр. Авыл белән күчкәннәр һәм инде бүген инде Красноярский краенда 30дан артык татар авылы бар. Бу бик күп. Һәм безнең милләттәшләребез чынлап та шушы тарихны саклап яши бирәләр. Инде ишеткәнегез дә бар, Казанка авыллары. Гомумән монда чынлап та нәкъ безнең Казан якларыннан килеп урнашкан чиста сөйләмле татарларыбыз. Хәзер менә без юлдан барабыз нәкъ менә шушы Казанка авылына. Безне нәкъ шушы Казанка авылыннан чыккан Кәрим Вәлиев дигән егет алып бара. Малая историческая родина, так скажем. Һәрбер авылга килеп төшүгә безнең менә шушы авылның тарихын беләсебез килә. Казанка авылы инде ул күптәннән күпләр белә инде бу авыл турында. Әмма менә сөйләп китегез әле, кайчан килеп төшкән монда халык, менә тарихы турында. Казанка дип бабайлар хәтирә сөйләгән ул теге исемдән калсын дип инде Казаннан килгән кешеләр бит инде. Әйе. Казан бетмәсен дип инде шулай дип уйлыйм, Казанка дип кушканнарын дисәм. Безнең авыл, менә монда нәрсә генә юк. Монда пешчән, монда җиләк, монда речка безнең недалеко. Монда элеке вообще и все тут есть. Монда черника да халык җыя, клубника да җыя. Монда бер уйлаган вакытта Казанка это место рай. Бер уйлаган вакытта рай. Шул хәдәрле да. Безнең Казанка шундый әйбәт. Менә нинди пешрак булсын, нинди җаңгыр булсын, безнең авыл кая карама яшел шипшиста, бөтен җирдә ширемесе. Әйе, 1908 елларда килеп төпләнгәннәр монда татарлар. Билгеле, иң беренче Аллаһ йорты булдырганнар. Татарлар ни өчен монда килгәннәр? Җир өчен. Мәчетебезне кыра башлаганнар 1910 елны, 1912 елны ниткәннәр, ясап бетергәннәр. Аннан соң монда араб теленә язарга, нидергә, Коръән укырга булган. Менә бу михраб ничек булган? Бер нәрсә тимәгәннәр, шулай калдырганнар. 100 елдан артык тарихлы мәчет бүген дә балкып утыра. Аны төзекләндереп яшәтүче затлы уллары да бар бу авылның. Монда әним үскән бу авылда. Бабай белән әби монда торалар. Алар Апостолский райондан килгәннәр шул Столыпинский реформаларда. И монда Казанкада алар инде тора башлаганнар монда. Но мен монда кунакка киләдерим, әби белән бабай җанга. И һаман карап китәдерим бу мәчетне. И минем инде возможностьлар инде уйлап җиридерим, ничек аны восстановить тергә ди. И 5 айда, Аллаһка шөкер, шул ремонтны ясап куйдык. Ну, балалар җыри башладылар, картлар җыри башладылар. Бөтенсе җирибез монда, и вот духовный пищаны монда получать итәбез инде.
Аллах Тәала, я Раббым Аллам, бу безгә гел булышып тора. Анардан гына сорыйбыз ярдәм. Изге гамәлебезне авыр кылып, гынахларыбызны гафу итеп, иманнарыбызны куәтләндереп, малларыбызны арттырсын. Амин. Казанка авылында мин 15 ел элек җәй аенда булган идем. Һәм мине гаҗәпләндергәне урам буйлап, менә шундый такта юллар, басмалар дип әйтимме, шул кызыксындырган иде. Хәзер дә шул ук такта сукмаклар. Һәм алар чынлап та авылның йөзе дип әйтсәм дөрес була. Монда яшәүче халык әйтүенчә, бу бик чиста авыл. Җәй көне дә, кыш көне дә һәм менә аның чисталыгы һәр вакыт күренә. Мәчетенең гүзәллеге, басмаларының чисталыгы, гомумән, монда чиста авыл һәм чиста күңелле халык яши. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Килегез тагын безгә. Ассаламу алейкум. Сез кадерле кунаклар, без бик шат сезне каршыларга безнең Себер җирендә. Рәхим итегез. Һәр кемгә үз туган җире кадерле инде. Менә Казанка авылыннан тагын бер 200 чакрым лап ераклыкта без тагын бер татар авылына килеп төштек. Бу Крәшин татарлары авылы Кириково дигән. Монда шулай ук милләттәшләребез безнең төшерү төркемен гомумән делегацияны бик матур итеп каршы алды. Һәм инде авыл буйлап киттек. Чынлап та авылны карап чыгабыз. Без бу авылда беренче тапкыр һәм безгә кызык. Менә әйтегез әле, чынлап та авыл тарихын алсак, кайчан башланган бу авылның тарихы? Гомумән бүген ничек яши авыл? Бу авыллар ябышкан инде 1910 елларда, вот шул ябышкан жыл инде ул. Именно шул жылдан бирле шулай турып әкренләп маташабыз инде. Койлардан килгәннәр монда. Безнең Казаннан килгәннәр, Мамадышский районнан безнең бабайлар Нәрсә белән шөгыльләнгәннәр сезнең бабаларыгыз? Ну, земледелие инде, ипей чәчеп, нитеп, охота шул инде. Бүген ничек яшисез? Бүген менә колхозда покашлап маташабыз. Картаясы кимияле, хомашласы килә. Менә бүген күпме халыкка эш бирәсез? Нәрсә белән шөгыльләнәсез? 150 человек бездә эшләй, плюс-минус. Без эшләйбез зимой жил, да, лесозаготовкаларда. Аннары весной посевной кампания крәбез. Шоссе без рапс, пшеница, овес, ячмень. Да. Безнең монда бар пекарня, кипит бар, бар животноводство, коневодство. Вот это вот все занимаемся, перерабатываем. Трошып шли бы, да? Ну, тройбыз, ничего тройбыз, да? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Красноярский краенда, инде монда күп кенә татар авыллары барын беләбез. Хәзер без Пиров районында, монда 40%лап татарлар яши. Һәм инде беләсезме, кая гына килеп төшсәк тә, менә шушындый Бөек Ватан сугышында катнашкан, һәлак булган безнең сугышчыларыбызга куелган һәйкәлләргә чәчәкләр куела, чәчәкләр салына. Һәм бу инде безнең традициягә әйләнде. Һәр бер авылда, һәр бер районда булган һәйкәлләргә чәчәкләр куела.
Инде кояш байып, караңгы да төште, әмма әле без һаман юлда. Хәзер инде без Красноярский крайының Перовский районы Икширма авылына килеп төштек. Бу һәр вакыттагыча татар авылы. Инде әйткәнебезчә, әлеге крайда 30дан артык татар авылы исәпләнә. Менә бу авылны һәм безнең юлда очраган тагы берничә авылны нәкъ менә Татарстан Республикасының Саба районыннан күчеп килгән милләттәшләребез булдырган. Бәлки алар иртәрәк тә килгәннәрдер. Монда кайчандыр бүтән җирдә урманнар булган. Шул урманнарны кисеп, инде уңдырышлы җирләр ясап, шундый зур хезмәттән соң менә шундый матур авыллар хасил булган. Һәм әлбәттә бүгенге көндә дә бу авыллар яши, һәм аларның үз йөзе, гореф-гадәтләре нәкъ менә безнең Татарстан Республикасының Саба районындагы кебек. Һәм бу күңелгә бик рәхәт, шундый көч бирә. Шуннан да монда безнең милләттәшләребез шулай ук тырышып, матур иттереп, үз йөзләрен саклап яшиләр. Без сезне татар халык риза белән чәки белән каршы алабыз. Авыз итегез. Килегез, без каршы алабыз, не шулай матур иттереп, гөлдә риза. Да, субханалла, Аллаһка шөкер. Жыл сайын һаманда яңгара бара. Гайбәт, Аллаһка шөкер. Кайсы яклардан килгәнсез? Ой, менә минем бабайга 13 яшь булган. Сабинский район, Арташев бармы? Шундан килгәннәр алар. Иксанов, Мубаракҗан. И Исмагилов Зайнетдин туры шул яктан килгән. Жылдан жыл штаб ул матурайсын, штаб ул благоустроенный булсын, штаб минем балалар, внуклар, алар бөтенесе бу территорияда тормыйлар, читтә штаб кайтсыннар матур авылга. Кем менә бу авылдан киткән земляклар кайтып керсеннәр кунакка багытында, штаб матур авыл булсын. Менә минем принцип шундый. Безнең бабайлар инде нигә бу авыл 10нчы елны салынган. Бабайлар инде иртәрәк килгәннәрдер инде зәрәк. Но безнең әтиләр монда туган, мин монда туган кеше инде. Вот шулай. Күбәү. Шушында туып үскән чипчеста татарча сөйләй. Менә Саба икәнегез беленә инде. Беленәме? Әйтегез әле, нәрсә белән шөгыльләнә монда халык? Тырыша инде, татар халкы шундый бит инде. Тырыш безнең. Нимәсәң халык күп менә клубыгыз да бар икән? Бар, әйбәт клуб. Менә монда сельсовет. Да. Клуб та бар. Мәктәп. Мәктәп та бар. О, нәтик менә мәктәп. О, на мәктәп дигәндә. Шәп машлар да үтә әле монда. Монда үтмише. Авылыгыз матур инде сезнең. Аны безнең авыл тигәндә бер аны тигелә, бурылып киткән тигәндә аны син. Яп-якты, Аллаһка шөкер. Утлар янган. Менә хөрмәтле тамашачыларыбыз, чын татар авылы. Менә Саба, Икширма Сабадан китмәгән сыман, Сабада сыман хис итәбез үзебезне. Чөнки чынлап та Саба халкы килеп урнашкан монда. Менә нәкъ шундый матур йортлар, бизәкле, гөрләп яши авыл. Бабайлар килгәннәрдән без. Менә теләгегез нинди бар? Кемдәргә нинди сәламнәрегезне җиткерәсегез килә? Безнең экраннар аша. Әйдә җиткерегез. Мин Икширма авылында безнең туганнар бар микән, юк микән, Камалетдинов дигән кешеләрне табасак. Да, минем әти Салахетдин. Бабай Җәләлетдин. Җәләлетдин бабайның атасы Шәмсетдин бабай. Ул килгәннәр инде, Шәмсетдин бабай килгән инде монда. Вот ансын дальше белмим. Димәк, Саба районы Икширма авылыннан Камалетдиновлар булса, менә сезнең туганыгыз Красноярск краенда яшәп ята, шундый ук Икширма авылында. Да. Ничек булса да бер туган булса да шәп булыр. Барырык язы. Хәбәрләр алып бириш. Шулай бит инде. Туган табу рәхәт бит инде ул, бит инде бәхет. Менә шулай бөтенесе җитүле, иләре матур, бизәлгән, ялт итеп тора. Караңгы булса да күренә. Караңгы түгел инде, бүтән урам буйлап утлар куелган, юллары бар. Монда сезнең зәңгәр ягулык кына кертелмәгән, газ юк. Газ юк, да. Утын ягасыз. Утын ягабыз. Утын ягалар, таш күмердер инде. Таш күмер юк. Менә беләсезме, монда шын кышны без тойдык. Монда утын ягалар. Менә авылда шундый төтен, тәмле ис, шыгырдап торган кар, салкын шундый
Ап-ак кар менә шын кыш салкын. Да, суык. Әйе. 30 градус була скоро. Төнне. 30 градус шын кышны күрдек без монда. Һәм менә беләсезме, шын Сибир татар авыллары. Да. Ана шулай эт өрә, тынычлык, менә ниндидер шынап та менә мондагы исе дә башка. Һәм монда менә без күргәнебезчә йортлар теге әле шыкыртап торган шундый калын агачлардан төзелгән. Да, Һәм алар агачлар белән тышланган. Да. Һәм бу матур. Әйдә киттек. Киттек. Матур авыл. Дальше мотор авыл. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Менә ноябрь айыннан, ноябрь, декабрь, январь, февраль айында үзебез авыстай белән авылларга кайтып, вагызлар сөйләп, лекциялар уздырып, шулай йөрибез. Тарих буенча безнең бабайлар, без бит Столыпинские переселенцы. Минем авылым Чүтей авылы, Кайбицкий районнан, анда кайтканым да бар, күргәнем дә бар. Менә сәлам бирәсем килә бөтен Татарстан халыгына, безнең милләттәшләребезгә зур сәламнәр менә бу Пировский район мусульманнарыннан. Алхамдулиллах, менә шушында йөрибез, әбиләрне җыябыз, каждый бәйрәмне үткәрәбез. Тырышабыз, әзрәк үзебезнең өммәтне бергә бер күчегә җыярга. Шундый күңелле менә шулай каждый бәйрәмдә шәйләр эчеп, әбиләрне каршы алып, намазлар укып шайтырга ятабыз авылда. Үзебезнең күңелне үзебез күреп. Мәчетебез бар, Аллаһка шөкер. Җылы, ягабыз, чистартабыз үзебез. Менә сез кайттыгыз безгә шундый зур бәйрәм, Казан яныннан кайттыгыз безгә, зур бәйрәм булып тора, көттек без сезне. Subhanallah, һәр бер авылда шундый мемориал такта бар, язылган. Исәннәре дигәндә инде менә хәзер медаль тапшырабыз. Андай Subhanallar бар. Ләкин менә хәтер дигәндә без һәр вакытта да белеп торабыз. Менә без монда килдек, имам да булгачтан, әйдәгез әле җәмәгать, рөхсәт итсәгез, имамны сорап дуга кылыйк та, аннары сезнең рөхсәт белән без тагын алга китердек. Тынычлык булсын, сугыш булмасын. يا ربي خدام يا ربي يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر. Махсус операциялар тизрәк бетеп, егетләребез исән-сау кайтып, инде әтиәниләрен, апаларын Аллаһка шөкер рәхәтләрен бирәсеннәр. Бик зур рәхмәт. Сез ачуланмагыз инде. Менә килә. Әле алда барасы юллар бар. Рәхәтләнеп кирип сөйләшеп утырыйк. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен тагын очрашырга. Авылыбыз бәләкәй булса да, элек безнең авылга киләдер, Зөфәр килде концерт белән, Салават килде концерт белән. Аларның кызлары килдиләр. Шундый матур, менә без аны һаман да сагынып, искә алып сөйләшәбез. Язып алдык. Ничек булса да уйлап табырбыз, шуңа күрә телевизордан булса да җырларбыз сезнең өчен. Безгә бәләкәй клуб булса ишә дә бетрәк булыр иде. Әйе. Юк, чынлап тагын бөтен халык арка исеменнән әйтәм мин бу сүзне. Безгә клуб кирәк, бәләкәй генә булса да, модульлы гына булса да. Sene kilgen canım. Eybet motorum eybet. Allah'a şükür. Jügürüp mündük. Siz kilediniz. Oldan aytmediler bit. Bilmedik. Nişik kimsesiz Eyi biz Kozan yağından kilgen kişiler. Nişerler biz. Şivas yağından. 65. yılına kildik. Eybet turabız Allah'a şükür. Eybet. Etiyenliler hep kildiler indi biz numanda berekeyden. Şulap kaldık indi tıplanıp kaldık indi. Bir şer bolap koyduk ikimiz degen. Firmada işledik 30 yılda yarkı bulup Allah'a şükür. Indi biz nihayet Salauq degan avulga kelib düşdük. Bilgili bu avulda men şəxsən özüm 2011 yılını buldum.
һәм бу авылның матурлыгын, аның үзләренең гырыф-гадәтләрен, гомумән сакланып килгән йөзен күрсәтергә тырыштык. Бик матур тапшыру килеп чыккан халкым минем дә. Хәтерлисезме? Хәтерлибез. Мин тоже шунда участвовать иткән. Ул вакытта глава сельсовета ям мин. Бөтен нәрсәне полностью бөтен нине баяннар уйнап матур ни ясаган ик. Бик бөтен кешегә дә шаган ик. Бөтен авыл дибер шатыр килгән ик. Бөтен авыл готовится итте ул мероприятиегә. Шуңа күрә менә хәзер запомнилось бөтен нәрсә. Уннан артык ел узган бит инде. Бүген ничек яшисез? Бүген шулай ук, Аллага шөкер, бөтенебез пенсиялар түлиләр, ашарга бар, эчәргә бар, бөтен нәрсә. Еллар тыныч булсын. Безнең сугышта киткән малайлар кайтсыннар. Менә бүгенге көндә күпме халык яши авылда? Безнең авылда менә монда 169 кеше яши. Менә хәзер, Ну, әзрәк кимедләр инде, еллар үтә, 10 ел узды бит инде. Кимеде инде әзрәк. Ну, тырышабыз инде торырга. 14 ел узган хәтта. 14. Кызлар, сез дә хәтерлисезме ул вакытларны? Бүген ничек яшисез менә? Сөйләгез. Рәхәт яшибез. Көн бара, бакча, мал хак эстата инде күп кешенең битрәйләр сыерларны, ну тавыклар, ниләр сыер эскидәйләр. Бакча полный утырны инде. Бакча белән торабыз инде. Нормально. Пенсия бирәләр. Әле менә күрүемчә, урамнарда утлар яна, утлар яна, чистарталар монда. Кирәле Накыя якынрак. Давай фешерләр тутып Накыя килеп җитте монда. Накыя ничек яшисез авылда? Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә килгән өчен. Килгән өчен безгә рәхмәт сезгә. Сезне телевизордан карап торабыз. Туганыбыз шикелле. Нык суык, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әмма ул салкынга карамыйча менә урам буйлап барабыз. Чөнки урамнар якты, юллар бар. Тагын нәрсә кирәк, әйме? Шәкшәк кулда. Кунакларны матур итеп каршы ала һәр вакыттагыча Салауха авылы. Исәмсез, рәхим итегез. Авылны яратканга яшибез инде монда. Монда үстек. Бөтен рәхәтлекләрме, бөтен урман, елга, ну, эш белән үстек инде, яратабыз авылны. Шуның өчен калдым инде авылда. Ул миңа ошый. Мин монда үскән, мин монда калдым. Минем ирем дә шулай, авылны ярата, поэтому без дә вот шулай. Да, яшибез вот шулай. Яратабыз авылны. Үзебезнең нәселне тотарга кирәк. Онытмаска кирәк, телне онытмаска кирәк. Әби бабайларны онытмаска кирәк, бөтен традицияларны нитәргә кирәк. Шулай дип инде бөтен җирдән тырышабыз, соклыйбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлбәттә инде без һәр авылга килгәч, аның ак әбиләренә кунакка керергә яратабыз. Менә хәзер минем янымда нәкъ менә Салауха авылының ак әбие, һәм ул бик матур җырлый да дип ишеттем әле мин. Кешеләрдә ди. Нидән сон япа? Күпере динә үтүләре шула. Күпере динә үтүләре. Әҗәлләрдән авыра икән аярылып китүләре. Әҗәлләрдән авыра икән аярылып китүләре. وسيغا كرسيسس وسمعت وفي الأرض ولا يخضع حفظهما وهو الغالي الغالي من أبصن يوقع إسان فايرغاسن يولارغدا Қауып қатарсыз жүрегесін, bila фәттәрінен Аллах Таала өзігін сақласын. Амин. Тәуба bila хәрәте хәсәнәтен бақтинна ғазабынар, бәхшәнә яумил қиямәтин мәғдил абрар. Аллаху әкбәр. Менә шулай хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле галар белән без кабат юлга кузгалабыз. Хәерле юл, исән сау яшәгез. Әле бу узган юлларыбызның ширеге генә булды. Әмма күпме хатирәләрне барлап, халкыбызның хәлләрен белеп, аралашып алдык. Дәвам итәрбез. Рәхмәт сиңа, халкым.